Менә җәмәгать болашакта истә район үзәгенә барасың, Төстүбә, ягъни Солилецк. Казак әбиләре безнең совхозның икенче бүлегендәме, Ивановка дигән, шунасын Троицк. Ивановка инде 37 чакрыммы, Троицкий дигән менә 30, элек 26 дип шутлаганнар, хәзер 30 булып чыкты. Шуннан киләләр, мәсәлән, без тулы автобус. Алар шул якшәмбе көнне Тузга төшәбез дип шунда район үзәгенә. Тузга төшеп, анда әбиләре бик күп. Вот. Шунасын алар кайтканда әллә 6, әллә 10, әллә 12 зур-зур менә шушындай түгәрәк, зур-зур Төстүбәнең иписе. Алар анда хәзер менә кемсез барасыз, мәсәлән, Персиянова белән, теге Оренбургский урам белән үтеп китәсез. Персиянованы теге күлгә төшеп барганда сул якта, Пишмакта хәзер бардыр әле ул ипи, хлеб дигән. Шул бик атаклы, шунда китерәләр. Әллә Солилецкий дип, Каравай дип, әллә Оренбургский дип. Никтер ул бик тәмле. Ну аны сез ышанырга тиеш, чөнки ул вакытта чит илгә, Италиягә теге сатып нәрсә валюта өчен булмыйдыр, нефть сатып валюта алалар. Бу мәсәлән хәзерге кебек бит, менә сильный твердый пшеница, аны алалар да Италиягә саталар, макаронга. Безгә менә мәсәлән Татарстанда фуражный. Мин менә бу вакытында җитәкче бар инде, әйтмим, яратмас ул. Ишетеп алса бик зур җитәкче, ипи җитештерә. Мин депутат булдым, ул миңа әйтә, мин Татарстан депутатына чыгасым килә, чөнки менә шундый атлаулы хәлләр, шартлар, миңа кирәк шул депутатлык, ярдәм итәсеңме ди. Мин әйтәм анага, аник менә ипиң ни тәмсез. Безгә ди менә ди хөкүмәт бирә ди, арзан ди, теге хакын төшереп ди. Шунардан будайдан ясыйбыз ди. Biz ди аны алырык, мәсәлән, безгә рөхсәт юк ул ди. Без хөкүмәтнеке бит ди. Шуңа күрә без ди менә шуштагы фуражный зерно, шуныдан ясыйбыз инде ди. Мондай твердый сильный пшеница алып пешерәләр. Юк рөхсәт. Чөнки аларны хөкүмәт гел датирует дип торганда, шундый хәл булган җәмәгать. Безнең якта ул менә Оренбург өлкәсендә, безнең авылда, ул инде әйтәсе килә, иң яхшы елларда Оренбург өлкәсенең төньягында 17 центр 1 гектар чыга, 1 гектардан чыгадыр. Мәсәлән, будай уңыш шундый. Безнең совхозда, без Казакстан чигендә көньяк, анда корылык инде күбрәк, бераз шүллисә дә була инде. Әзрәк күпертеп әйтсәң. Анда мәсәлән иң уңышлы елларда, уңган елларда инде 13 буладыр бездә мәсәлән. Ул Татарстанда беләсез 49-51 центнерга гектардан үсә бар. Ни мәсәлән икмәкме шул, будай. Аны карамастан тик ни алар, ягъни алар ни инде фуражный малга шатырга ярый. Әле вакытында бит ничәнче еллар, 70-нче еллардамы танкыйтьләгәннәр безне. Канададан будай ала дип, менә Советлар Союзы шундый авыр хәлдә яши дип. Безнекеләре капма-каршы чыгалар, аңлатырга тырышалар, ул ди фуражный сатып алабыз, малга шатырга фуражный, халыкка түгел дип. Бер ягыннан бәлки хак сүзләре булгандыр, чөнки ул кибеттән без алып башта карасы 16 тиен, агы 12-18 еш, соңдан күтәрделәр даны. Агы 20 тиен булды, карасы, кара ипи 18 тиен булды. Шулай 2 тиенгә азар дигән әзгенә күтәрделәр дә куйдылар инде. Шунасын шул халык шул фуражный түгел, твердый сильный пшеница дигән с повышенным содержанием клейковины, шунардан ипи, шуны алып кайтып мал ашатадыр, чөнки кайсакта малга ризык җитмидер. Кибеттән алып шуны ашатадыр халык. Вот, тукландырадыр. Әле әти мәрхүм безнең, мин киномеханика укыган идем Энгельс шәһәрендә. Ул теге бер вакытта аны җибәргәннәр командировкага Саратов өлкәсендә. Ул бер малайы белән, безнең өлкән абыебыз белән
комбайнда шунда эшләп кайткан. Шунда Маркс шәһәрендә булган. Пеклеванный ипи бик тәмле булды. Ул пеклеванный дигән тик теге нәрсә әле? Урысча ситы, татарча оныттым инде. Менә өйдә шул кулланалар. Шуныдан уздырып, унны вак унны мәсәлән шулай шунардан ипи пешергәннәр. Шуны бик тәмле булган, ау бит шул әллә 60-нчы елларда ул шунда булган ул. Инде ачлы токлы йөргәч анарга бик тәмле тыелган әллә шунда ул Саратов өлкәсе, мәсәлән Оренбур өлкәсе бу якларда шул теге сильный твердый пшеница бик тәмле ул, шуңа күрә бәлки аны сагынып миңа гел әйтәдер. Вот, ал кайт дип. А может быть по бургеру и все образуется. Менә псига реклама. А хәзер кибеткә керәсең. Төрле ипиләр. Азар дигәндә берсен сайлап аласың. Монсы тәмле дисең. А калганнары юк. Менә бездә бит ул шул теге ипине дә хатта мин бер чыгарышта сөйләгәнем. Аны кибеттән буладыр, а өйдәге тәмлерәге. Әни мәрхүм әйтәдер ул ди, менә коры суга пешерәләр, шуңа күрә тәмсез алар ди. А бездә ди өйдә ди майында саласың. Анда тагы нәрсә сыворотка төрле майдан, әллә нәрсә саласың инде. Йомырка саласың, шуңа күрә тәмле. Ул теге бер вакытта әйтәдер, әни мәрхүм, ипи бездә күмәч дип әйтәбез безнең якта. Шул сары бераз сарырак төстә булганда әни мәрхүм әйтәдер, ни майын, йомырканы күп салган икән ди. Мин шуңа күрә Екатеринбург шәһәрендә укыган чакта кибеттә без аладыр сап-сары ипи. Мин кайттым да инде әни мәрхүмгә сөйлим, әни менә бездә кибеттә саталар. Ул сары йомырка күп салалар ди. Бәлки дим. Ул көлә. Никалар сиңа салырга тиеш йомырка ди. Анда кукурузныйдыр ул. Шуңа кукуруздан булгач, шуңа күрә ул сап-сары. Мен әйтәм, әнә йомырка салырлар сиңа пожалуй, дөрес әйтә. Менә шундый ипи буладыр кибеттә безнең Екатеринбург шәһәрендә, ул вакытта Свердловскиндә. Менә социализмның яхшы яклары да булды, капитализмның яхшы яклары. Ну капитализм мин әйтә алмыйм, менә мәсәлән, кайсы җирдә капитализм ачлык, ну бар, мәсәлән, капитализм теге алып киләләр, теге Азиядә мәсәлән, алар шул ипигә шуңдан токланып кына яшиләр мәсәлән. СССР чорында мәсәлән 21-22 ел ачлык, 32-33 ел ачлык, 47 ел ачлык. Күрдегез ничә тапкыр ачлык менә. Ну капитализм инде революция кадәр 1896 елны ачлык булган инде Россиядә. Анда да ачлык булган инде. Недород дип әйтәләр. Факты упрямые вещи дип әйтәләр. Шул менә спорлашканда ди, бәхәсләшкәндә дә шул дигел фактны китерергә кирәк. Фактны китерергә. Фәлән елда шулай булды. Менә монда шулай булды дип. Шунда кеше тотына, билимләре юк, тотыналар. Әле мин, беләсезме, бер туган бар шунда имеш. Мин әйтәм, 29 елны бүйек депрессия булды Америкада, Америка Кушма Штатларында. Хатта алар, мен әйтәм, миллиардерлар үзләр аттылар. Миллионерлар бушлай аш бирәләр бит. Шунарга тордылар. Акчалары юкка чыккач. Бу менәгә бәхәсләшергә кирәк мин белән. Фамилияларын әйтте. Мен уйлап торам, әйтим сиңа Морган, Форд дип, син беләсеңме аларны? Юк. Сора, күпме ул миллионерларның фамилияларын белә, белми. Шул тик бәхәсләшергә, менә мен әйтәс килә. Белмәсәң шул өндәми кабул итәсең. Шуннан тикшереп, шуңа әйтергә була, син дөрес әйтмәдең дип.